Күбебез дөньяда киң җәелеп барган глобаллаштыруны киләчәгебезнең ышанычлы юлы дип исәпләргә күнеккән. Хәер, башкача мөмкин дә түгелдер. Кешелек җәмгыяте бит бер урында гына тапталмыйча алга барырга тиештер. Һәм табигый сайланыш вакытында көчлеләр җиңә, көчсезләр җиргә иңә. Татар телендә укы бала кая барсын, абзар артынан ары кая китсен ул татар теле белән дигәннәрне еш кына ишеткәнем бар. Кирәге булмаганның кадере юк шул. Моңа каршы башка телдә алынган белемнәр белән татар баласы еракка китә алдымы? Бу сорау түгел. Бу ярылып яткан хакыйкать. Кичкенә генә татар авылларыннан чыккан бар белемнәрне дә үз туган телләрендә алган. Заманында Габдулла Тукай, Галимҗан Ибраһимов, Фатих Әмирхан китапларын укып үскән. Кытай, Америка, Англия, Францияләрнең иң күренекле табибларына сабак биргән Габдулла Худаяровлар, атом теше, реакторлар төзелеше, табигатьнең яшерен энергия хәзинәсе турында эзләнүләрен бар дөньяга таныткан Искәндәр Нигъмәтуллиннар, дөньяда иң беренче булып планеталарның хәрәкәтен исәпләп чыгарган Шәфиқа Шәрәфләр кебек яшьләребез бүген кайда? Күпме дан яулап, данлы булып кала алдык микән? Бүтін нәрсә күкрәп үскән, чәчәкләргә күмелгән, бар яктан җитешкән, тормышы җайга салынган, төз, җыйнак бу татар авылының бер читеннән икенче читенә кадәр шатлыклы һәр күзәнәген тибрәткән, хәрәкәткә китергән театр була дигән хәбәр яңгырауга, аның бер карауда бер төрле булып тоелган күренешенә үзгәлек үтеп керә дә, яше дә, карты да мәктәпкә агыла башлый. Балтач районының иң төньягында урнашкан Киров өлкәсе һәм дә Мари иле белән чиктәш булган Куныр авыл мәктәбендә театр түгәрәге моннан 4 ел элек оеша. Аның җитәкчесе Рамил Нәҗипов дистәләгән еллар бу авыл мәктәбендә балаларга информатика белән математика фәннәренең асылына төшендергән остаз. Нәрсәң değil бира, biz bir кичкенә балалар түгел, хәзер сораган әйберне түгел, кирәк әйберләрне алып килә. Театр үзенә кеше арасында җиңел тотарга өйрәтә. Һәм шулай рухи байлыкны беренче урынга куйган өйрәтә. Татарча театр куйганда без татарча сөйләшәбез, без татар телен онытмыйбыз. Ул безгә ярдәм итә авылларда. Укытучылар бит, без аларны укучылар инде. Алар безнең горурланып торалар, безгә карыйлар. Вот булар минем укучыларым дип алар безне тыңлыйлар. Менә шулай, кагыйдә формулалардан, катлаулы теоремалардан арынмыйча гына алар яңа сулыш белән илһамланып иҗатка чумалар. Гадидән катлаулыга, елдан-ел әсәрләр катлаулана, яшь артистлар иҗади җитлегә, телләре камилләшә, рухлары үсә. Балалар китапны алгач, мәсәлән, безнең беренче инде Фәнис Яруллин Акъяпрагын китабы бар битеннән, шуны алып укыгач, инде анда бөтен әсәр белән танышып чыгалар. Һәм инде алар инде бик күп мәгълүмат алалар. Тагын кемнәр белән таныштырыр идегез сез? Менә мин инде таныштырып китәр идем тагын инде менә яңа әсәрем, менә киләчәктә килә бу уку елында инде Хәйвахитнан Кияүләр дигән театрны алырга уйладым. Чөнки балалар инде 14 яшьтән уздылар, паспортлы булдылар. Аларга инде хәзер зуррак рольләрдә алсак була. Бу әле дә ата-бабаларыбызның тамырлары юкка чыкмаган, чабылмаган, корымаган мул милли җирлек. Ана телендә укыту бу мәктәп өчен тарихи гадәт кенә түгел, ул аның төп асылы, эчке мәгънәсе, яшәүнең күрке яме. Киләсе уку елына Куныр мәктәбенә 64 бала укырга керәчәк. Хәер, балалар саны әллә ни мактанырлык күп булмаса да, балалар бакчасында тәрбияләнүче 14 нарасыйның булуы бу авылның өметле киләчәгенә ишарәли. Балаларыбыз саф татар телендә сөйләшәләр. Мәктәбегез өчен менә шатланасызмы, юкмы? Менә шундый татар мәктәбе авылыгызда барлыгы өчен шатланасызмы, юкмы? Әлбәттә сөйнәбез, 11 сыйныф булган мәктәп, авыл бик бәхетле авыл инде ул. Балалар рәхәтләнеп 11 сыйныфка кадәр укый алалар. Балалар бетмәсен иде, мәктәбебезне япмасыннар иде инде. Менә теләк шул инде бездә 11 сыйныфка кадәр рәхәтләнеп гөрләп эшләп торсын иде дибез. Күп кенә ата-аналар бит хәзер татар теле нәрсәгә кирәк, менә фәннәрне башка телләргә күчеп укысалар әйбәтрәк булыр иде дип саный. Сез ничегрәк? Юк, мин алай санамыйм. Татар теле һәммәбезгә дә якын, аны бетермәскә кирәк. Балаларыбызны татар телендә сөйләшү безнең өчен бик мөһим.
Мин бүгенге көндә бик бәхетле, чөнки укучыларыма, балаларга телебезнең бөтен нечкәлекләрен, зәвыкларын, әһәңнәрен бирә алуым белән бәхетле. Киләчәктә Алла бирсә инде шушы милли җанлы, милли рухлы булган балалар тәрбияләп, алар дөнья күләм безнең милләтебезне танытсалар, югалтмасалар, безгә инде шуннан да сөенечлесе булмас. Безнең рус теленнән 9 укучының 5-се 80 балдан югарырак күрсәттеләр. Менә ул инде сүздә юк, мин моны зур безнең уңышыбыз дип саныйм. Башка фәннәрдән булмасын, мәсәлән, шул ук җәмгыять белеменнән безнең бер укучыбыз шул ук Юнусова Зилия 90 бал алды. Яңадан безнең инглиз теленнән 85 бал алды укучы. Хәтта физикадан да бер физикадан безнең ул безнең 2020 елгы чыгарылыш укучысы, ул безнең физикадан 93 бал җыеп, башка фәннәрдән дә нәтиҗәләре бик яхшы иде. Бүгенге көндә ул нанотехнологияләр буенча Мәскәүдә укый. Бу сезнең инде китаплар саклый торган. Безнең уже бу аерым бүлмәбез, безнең монда дәреслекләр дә бар. Менә безнең инде монда словарларыбыз да бар, һәм дә ки инде монда матур әдәбиятыбызны тоже шушында саклыйбыз. Мәктәпнең татар телендә язылган барлык фәннәрдән дә үз китабы бар. Алар бер камырдан әвәләнгән игезәк сыңары кебек рус телле дәреслекләренең көзгедәй күчермәсе. Алардан өтеренә кадәр тәңгәл китерелеп тәрҗемә ителгән басмалар. Барысы да бер, тышы да, эчтәлеге дә, аермасы нибары телдә генә. Менә безнең инде химия китаплары тоже яңа стандартларга туры килә торган тәрҗемә китаплар. Менә 18нче елгы китаплар. 18нче елгы булгач, 5 ел, 5 елдан соң димәк бу менә бу елга җитәме әле? Бу елга җитәргә тиеш әле булар. Аннан соң инде буларның срогы чыга, алар безнең яңартыла. Елдан да яңартылырга тиеш. Соңгы тапкыр Куныр мәктәбенә татар телендәге уку әсбапларын 2018 уку елының башында күпләп кайтаралар. Һәр китапның кулланылыш дәвре бар. Ул 5 елдан да артмаска тиеш. Татар басмалары бу чикне инде үтә бара. Әмма быел китапханәгә яңа китаплар кайтса да, алар арасында ни сәбәп татар телле уку әсбаплары юк. Мәктәпләр тыелып, өметләнеп көтә бирә. Соңгы дәреслекләр менә быел килде. Ул нинди фәннәрдән? Алар менә монда инде безнең, алар бу дәреслекләр только русча дәреслекләр генә, бу русский язык һәм литература, английский языклар килде. Әле быелга безнең тәрҗемә дәреслекләребез кайтып җитмәгән. Татар мәктәпләренең советлар заманыннан ук фәннәрне рус теленнән тәрҗемә ителгән дәреслекләрдән укытуы билгеле. Бу халкыбыз мәгарифенең мәдрәсәләргә үк барып тоташкан күркәм борынгы тарихи традициясе. 2017 елда мәгариф турындагы законга кертелгән төзәтмәләр татар дөньясын өстән аска әйләндерде. Бу булганчык дәврдә татар мәктәпләрендә кулланылышта булган бар дәреслекләргә өстәмә тикшерү үткәрүне таләп итә башлыйлар. Рәсми исемлектә инде советлар заманыннан ук үз хукукый урынын биләгән татар китаплары яна үз статусын якларга тиеш була. Сират күпере аша чыгуга тиң булган бу эш бик күпләрне чигенергә, баш ияргә, чит чапан бөркенергә, мәктәпләргә чит авазлар кертергә мәҗбүр итә. Шулай инде бу дөнья кемнедер күзле, кемнедер күзсез итә. Әмма иң авыр заманнарда да Татарстан татар телендә укытудан баш тартмыйча, хәерле каза булыр дия бу шомлы кыңгыр дәврдә дә үз юлын капшап алга бара тора. Яңа таләпләр буенча, мәсәлән, татар теленә инде тәрҗемә ителгән математика дәреслеген федераль исемлеккә кертү өчен аны яңа баштан рус теленә тәрҗемә итәргә кирәк икән. Аннары гына русча язылган китапны яна татар теленә әйләндерәләр. Татар басмасының заманча таләпләр буенча укытучы өчен эш китабы һәм интерактив варианты да булырга тиеш. Шуннан соң тәрҗемә дәреслекләренең рус басмалары белән булган тәңгәллеген раслау өчен
Россиянең Фәннәр академиясе, Россиянең Мәгариф министрлыгы һәм Татарстанның Фән һәм Мәгариф министрлыгы рәсми тикшерү эшен үткәрә башлый. Һәр фәнни өлкәдән белгечләрнең уңай бәяләмәсен алганнан соң гына дәреслек федераль исемлеккә кертелергә мөмкин. 2022 елда татар телендә язылган төрле фәннәрдән 79 дәреслек әзерләнеп Мәскәүгә юллана. Әмма бәндә сагышлый, Ходай багышлый диләр шул. Бер тәрҗемә дәреслек тә федераль исемлеккә эләкми. Дәреслек статусын ала алмый. Татар сүзе ингән, шундый озак юл үткән, дәреслек статусыннан мәхрүм ителгән китапны мәктәпләр нибары укытучыга ярдәмчел уку әсбабы буларак кына файдалана алдылар. Кунар мәктәбе кебек бүгенге көндә республикада туган телдә белем бирүче ким дигәндә 600 мәктәп бар. Бу да бит әле шактый зур саннар. Әмма үз җирендә җирләшкән татар мәктәбе үз җырын җырлый ала микән? Biz инде листеялар дәвамында Мәгариф һәм фән министрлыгы белән эшләп килдек. Бу өлкәдә әмма ләкин соңгы 2 елда министрлыктан дөресен әйткәндә бернинди дә ниләр юк инде. Заказлар юк. Узган ел без телләр комиссиясе белән эшләдек инде бу мәсьәләдә. Быел инде бу заказлар гомумән юк. Ул заказлар хәзердә бардыр дип уйлыйм, чөнки барыбер теге ничектер менә шушы өлкәдә без бик сүлпәнләштек. Чөнки без үзебездә шушы дәресләр белән белем алдык бит инде. Хәзер инде менә безнең балаларның андый мөмкинлеге юк. Үз телләрендә белем алырга, укырга. 2018 елда Татарстанда төрле фәннәрдән 3000-нән артык уку әсбабы нәшер ителгән була. 2022 елда тираж 3 тапкыр кими, 1000 китап кына бастырыла. Тагын бер елдан 2023 уку елына нәшриятләр татар телендәге бер дәнә тәрҗемә дәреслеккә дә заказ алмаганнар. Бу bir dana uku esbabı da bıyıl dünya kurmagan diyen söz bit. Ama derslikler, tercüme etilgen derslikler var bit, iyi mi? Ayalar var. Onlar var. Onlarını bastırga gına gerek. Onlarını bastırır için zakaz gına bulsun, şulay mı? Demek mene bu nedir şılbırı üzülgen kebek, iyi mi? Şulay bulup şahinde. Bu şıraktayın şu Мәгариф фән министрлыгынан не көтәбез инде бездә? Җавап көтәбез инде. Заказ көтәбез, чөнки безнең балаларыбыз үз телләрендә белем алудан мәхрүм калырга тиеш түгелләр. Нәүмис калырга тиеш түгелләр. Шамалы булса да, әмма инде яхшы гына үлчәнгән, көйләнгән, бер тәртипкә салынган бу эшебезгә замана аяк чалганда ни эш кыйраты була? Куллар бугаулы, күңелләр китек, тыелган шикне узы булыр микән? Хәзер инде бик тә шөбһәле. Капчыкка яшеренгән катлам вакыйгалар язмышыбызны шулай үзенчә тәкъдирләделәр. 2022 елда Россиянең мәгариф турындагы законга яңа төзәтмәләр кертелде. Бу төзәтмәләр нигезендә инде бу уку елыннан барлык уку-укыту процессы бердәм яссылыкта алып барылырга тиеш. Ягъни дәүләт төзегән бер төрле уку программаларыннан, бер төрле дәреслекләрдән генә укыту дигән сүз. Бер караганда мәгариф өлкәсен бер тәртипкә, бер калыпка салучы кануннар бу. Әмма аларны кабул иткәндә, туган телләрендә укыткан мәктәпләрнең язмышын кайгыртып уйланучылар, аларны яклап бер кәлимә сүз булса да тәртә арасына кыстыручылар булды микән? Андыйлар күзгә чалынмады шул. Бу дәресне инде без бер ятлап оныткан идек кебек. Советлар чорының күләгәсе хәзер арттан түгел, алдан чабулый. Бүгенге көндә Рәсәйдә барлык фәннәрдән дә ашыгып-пошыгып бердәм дәреслекләр төзү бара. Бу дәреслекләр төзелгәч, аларны рәсмиләштерү һәм мәктәпләргә тарату эше башланачак. Шуннан соң гына һәм моңа бик тә ышанасы килә, бердәм дәреслекләрне дә милли регионнарга үз телләренә тәрҗемә итәргә рөхсәт итәрләр дигәннәре
һаман да өметләрне кисми тора бит. Шул өметне генә калдырсалар да, без шуңа да риза. Әмма бу күчеш чоры ничә елга сузылыр, кем тотынып калыр, кем ятып калыр. Ачы җилләр белән ярышканда, фаллар аштырып кына, төшләреңне юрап кына, бу сорауларга җиңел генә җавап табып булмас шул. Бер яктан караганда теге бер дәреслеккә генә кайтарып калдыру ул яхшыдыр. Әмма ләкин икенче яктан караганда инде монда инде бер монополия барлыкка киләчәк һәм теге бер төрле генә фикер булачак инде. Нинди геометрия була ул, нинди физика була ул, әйме? Әгәр дә менә сезнең бастырганнар дәреслекләрегез белән туры килмәсә, ул вакытта нишләргә инде? Бу чакта яңадан эшлисе була инде. Яңадан тәрҗемә итәсе була, яңадан шул нигә керәсе була. Исемлеккә кертәсе була инде, әйме? Ленар, әйтегез әле. Әле теге ничек буласын беркем дә белми. Кабул итәчәкләрме, юкмы бу тәрҗемәләрне? Әгәр дә менә шундый дәреслекне менә итсәләр, чыгарсалар, әйме, кабул итсәләр, аны менә яңадан тәрҗемә итү, аны бастыру эше, аны кертү эше, вакыт аралыгы менә күпме вакытны таләп итәчәк менә бу? Күпме вакыт сарыф итәргә кирәк булачак? Вакыт аралыгыннан ничә ел? 5 елдан да ким түгелдер дип уйлыйм. 5 елдан да ким түгел. Безнең дәреслекләр бар бит. Шулык дәреслекләр, шулык программалар. Ә менә ни өчен бердәм? Чөнки хәзерге вакытта шушы дәреслекләрнең саны кимеде. Бер генә дәреслек калды. Мәсәлән, рус теленнән бер дәреслек, математикадан бер дәреслек. Ул дәреслекләрдә бит Пифагор теоремалары башкалар үзгәрми. Анда үзгәрсә, аның урыны үзгәргән мөмкин. Яисә параграфның саны үзгәргән мөмкин, бит үзгәргән мөмкин. Шуңа күрә бернинди куркыныч яный торган әйбер юк. Мин сезгә моны чын мәгънәсендә зур җаваплылык белән бу соравыгызга җавап бирәм. Проблема федераль программаларга күчкәннән соң татар телендә фәннәрне укыту мәсьәләсе безнең алда авырлыклар китереп чыгармый. Ә менә татар телендә укытырга теләмәүчеләр өчен һәм әйтергә кирәк, сәбәп табучылар өчен һәр вакытта сәбәп бар. Күчтек, татарчага әверелдермәделәр, дәреслектәр катлаулы. Без андый юктан сәбәп эзләп йөрүчеләргә аерым бер семинар үткәрергә тиеш булабыз. Хәлвә диеп кенә авыз баллана микән. Татар мәктәпләренең әчтек-пештек калганнары да рус телендәге дәреслекләргә заказ ясый башлаганнар дигән хәбәрләр колакка керә башлады. Әллә белеп сөйлиләр, әллә белмичә. Әмма бу елга ничә мәктәп татар телендәге тәрҗемә уку әсбапларына заказ бирде дигән сорауга рәсми җавап ала алмадык. Колак итен кимергән имеш-мимешләргә күкрәп үсәргә җирлек җитәрлек. Дәреслекләр бастырылмагач, мәктәпләргә кайтарылмагач, яңартылмагач, искеләре искирип укытырга яраклы булмагач, татар мәктәпләре белемнәрне ничек бирсеннәр, бармак белән күрсәтеп укытсыннармы? Рус телендә генә булмаса да, татарчада булыр дип уйлыйм мин. Без бит инде заказны биргәндә татарчага бирергә тырышабыз. Но булмаса да, булмаган ишрак дигән өчен мин әйтәм, балалар безне урысчада кабул итәләрдер дип уйлыйм мин. Күчәчәксезме? Көнник инде шулай туры килсә, булмаса, бердә выбор калмаса, без бит инде шулай эшләми хәлебез юк безнең. Китапсыз без укый алмыйбыз бит инде. Бәрбер. Иске китаплар безгә тикшерү тарафыннан ярамый бит инде укытырга. Менә куркабыз инде безнең татар телендә дә белем алучы мәктәпләргә зур авырлык китереп тудырырга мөмкин инде ул, чөнки дәреслек булмау аркасында без инде русча дәреслекләрдән файдаланып торырга мәҗбүр булачакбызмы? Мин пока ничек булачагы әле менә караңгырак, конечно. Ай бәгъремдә, вай бәгърем, телем бетсә, юк кадерем, ни кадәрле тырышлык куеп, күпме көч, гыйлемлек җигеп, яулап алынган, уңдырышлы рәхмәт яңгырлары астында сабый баладай иркәләп, кадерләп үстерелгән татар мәктәбен үз туган телендә язылган китаптан мәхрүм итү, үз халкы белән бәйләп тоткан киндеген үзү белән бер түгелме? Безнең хәлебез бик тә авыр, милли хәлебез. Әгәр дә бит менә шушындый рәвештә барсак, без хәзер шушы
Исхақи әйткән теге 200 елдан соң инқираз ул берничә елдан булырга да мөмкин. Без нәрсәдер уйламыйбыз. Безнең әдәбиятыбыз, безнең тарихыбыз, безнең инде шул телебез искиткеч бай. Искиткеч менә гаҗәп мин чагыштырып карыйм инде. Һәм менә шушларны бит кемгә тапшырырга? Әгәр дә безнең мәктәбебез юк икән, моның иң төп чыганагы милли мәктәп булмауда. Безгә барыбер да юкларга ярамый. Замананы менә төрле вакытта инде без бала вакыттан ук авыр замана диләр. Бүген дә әле шул сүзне ишетергә туры килә. Замана авыр инде хәзер. Әле кешенең тел кайгысы да юк шикелле. Хәзер инде бигрәк тә кеше мал артыннан куа, шул шигырьдәгечә матди мәсьәлә аны күбрәк борчый. Әмма рухи як безнең бик аксый. Һәм шушының аркасында, безнең йоклау аркасында башка кеше бит килеп сиңа, башка милләт кешесе, карагыз әле, сез алай эшләмәгез әле, әйдәгез әле, татарыгыз битеп бара бит сезнең, әйдәгез әле, менә шулай эшләгез әле дип әйтми бит инде. Һәм шул ук җәһәттән килеп кайсыдыр милләт, нигә сез татар теле укытасыз да дип әйтми. Татар теленең бытовой уровне, кухонный уровне юк. Ул мәйтәм бер генә, бердән-бер генә, һәм ул мәйтәм бик матур тел. Шуңа күрә без үзебез аны кухняга куып керттек. Шулай. Һәм кухнядан куып чыгару башка кешенең эше түгел. Biz аны үзебез кухнялардан алып, дөнья күләм бөеклеккә күтәргә тиеш. Ул шуңа гына лаек тел. Безнең туган телебез яшәр, без туган телдә укырбыз дигән өмет. Без аңа нык ышандык. Мин аңа бигрәк тә нык ышандым. Әмма ләкин алай булып чыкмаган икән. Туган телдә укыту, туган телдә уку үзебезгә тиешле шартлар тудыру, сагына белү кешене, бер-береңне күрү, ярату, бер-береңә ихтирам белән карау, һәм башка тойгылар барысы да ирекле тойгылар. Менә шуларның біз үзенә күрә бер мәгънәле баласы идек. Мәктәбе булмаган халыкның киләчәге юк. Күзгә күренмәгән, әмма әледән-әле үзен сиздереп торган, һәр яктан шиметеп кенә калмыйча кинәт кенә бәреп алган, яхшы гына дөмбәсләгән бу язмыш алдында һич тә сыгылып төшәсе килми бит әле. Милләт язмышына гызырлы карашларын төбәгәннәр, сусаган, сеңдерергә әзер булган даладай, бер йотым гына булса да яңгыр тамчысын көтіп қала. Конфуций әйткәнчә, һәрбер үзгәрешне үзеңә файдаға борырга өйрәнергә кирәк. Тормышның принцибы шул. Шуңа күрә мин ниндидер куркыныч бер үзгәрешләр бара дип әйтә алмыйм мәгариф системасында. Әйе, уйлап эшләргә, әйе, эзләнергә, әйе, алдыңны, артыңны анализларга өйрәнергә кирәк. Һәм милли мәгариф системасы өлкәсендә дә bir уңышсызлыкны, bir уңышсыз фразаны ишетүгә кул селтәп булмый, киттек, биттек дигән сүз булырга тиеш түгел. Татар милли мәгарифе ул гомер буенча булган, тарихы бай, традициялары көчле, шәхесләре бүйек һәм алай гына итеп шул тарихны юкка чыгару мөмкин түгел дип саныйм. Шундый хәрәкәт дип әйтим инде. Татар теле әкренләп барбыр татарча сөйләшүчеләр, татарча аралашучылар, алар елдан-ел кими, кызганычка каршы. Бу факт инде без моны берничә тәдә алмыйбыз, без моны кача да алмыйбыз һәм киләчәктә шулай булыр дип тә уйлыйм инде мин. Чөнки монда төп нәрсә хәзерге заман кешесе бик практик бит инде. Ул бөтен нәрсәне менә тормышта аңгар тиз булсын, җайлы булсын, шулай бит инде. Татар теленә ихтияҗ булдыру кирәк. Ихтияҗ булдырган очракта татар телен саклап калып булачак. Була. Һәм бу ихтияҗны нәкъ менә мәктәп тудырамы? Ихтияҗны тудыра җәмгыять. Җәмгыять тудыра ихтияҗны. Без шушы җәмгыятькә балаларга белем биреп, балаларга тәрбия биреп, без җәмгыятькә чыгарабыз. Җәмгыятьтә булырга тиеш ихтияҗ. Яс, газиз улым, кара тактаны сыз акбур белән һәм кара күңелне ялт иттер сызып.
ак нур белән дигән бит бөек Тукайыбыз. Күпме көч, гыйлемлек, тырышлык белән яулап алынган. Яннарыбыздагы шундый байлыкның әрәм-шәрәм итүенә ирексездән үртәлеп, кысылып күрсенәсе генә кала. Бу тигезсезлек, өлешсезлек белән бер дә килешәсе килмәсә дә, язмыш шулай төрлечә бүлгәли, тарката, берсен үз, берсен үги итә. Үзебездән соң киләчәк буынга нинди истәлек калачак? Яннарыбызда бу сорауны үз-үзенә бирүчеләр ни кадәрле күп булса, энә күзе кадәр генә ярыктан да өмет чаткысы үтеп керәчәк.